Моннан 87 ел элек әнә шулай атларга төялеп, зур букчалар күтәреп, җырлый-җырлый Шәле авылына артистлар десанты килеп төшә. 1933 елда да Сала халкаларны бик түземсезлек белән көтеп ала. Ул көнне дә бүгенге сыман бергәләшеп җырлыйлар, бииләр. 87 ел элек тә кунакларга тары өйрәсеп пешерәләр, кыймаклар белән сыйлыйлар. Колхоз-совхоз театры Кәрим Тинчурин белән Кавый Нәҗми тарафыннан иҗат ителгән Булат бабай семьясы спектаклен алып килә. Анда артистлар Гөлсем Камская, Гыймады Хисамов, Бибинур Галиуллина, Газиз Гыйматов уйный. Музейда эшли башлагач та иң беренче бит инде архив белән танышасың. Һәм менә шушы эшләү дәверендә мин бик кызыклы көндәлеккә тап булдым. Театрыбызның беренче артистларының берсе артист Газиз Гыйматов көндәлеге. Ул шушы көндәлеккә театрның тарихын чагылдырган, мизгилләрне, кызыклы мизгилләрне, тарихи мизгилләрне төшереп барган. Тарихны көндәлектә язылганча яңартырга булганнар. Шәле авылы мәдәният йорты да әзерләнгән. Кунакларны тарихи экспонатлар белән таныштырдылар. Артистларга әнә шундый бишмәтләр киеп, кар бураннарда күпме еллар узарга туры килгән. Яңа килгән үзебезнең яшь актерларыбызга да, актрисаларыбызга да өйрәтәбез, күрсәтәбез. Менә нинди кыенлыкларда яшәгәннәр, эшләгәннәр, нинди авырлыкларны кичкәннәр шушы безнең артистларыбыз. Алар бит безнеке, без аларның дәвамы. Шуңа күрә гел истә тотарга тиешбез. Нинди юллар белән узылган менә шушы 87 ел эчендә. Сугыш вакытында да, сугышны әйткән вакытта сугыш башланган дип безнең артистларыбыз сәхнәдә булды. Татар дәүләт академия театрының колхоз-совхоз филиалы заманында Балташка да, Орча, Буага да күчерелә. Алар хәтта сугыш вакытында да тамашачыны сөендерү җаен таба. Чакыру пунктларында, вокзалларда, соңрак лазарет һәм госпитальләрдә көннән-көн күбрәк чыгыш ясыйлар. Сәхнә кирәк-яракларын үз җилкәләрендә күтәреп республика буйлап йөриләр. Ә инде 1944 елдан ул Республика дәүләт күчмә театры дип атала башлый. Ул истән чыкканы да юк. Менә мин шушы театрга 74 елны килеп кирдем. Әле ул күчмә театр дип аталадыр. Күчмә театр дип. Менә шулай итеп авылдан авылга, шәһәрдән шәһәргә, шулай итеп үзебезнең спектакльләребез белән халыкны сөендереп, халыкны куандырып йөрдек без. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Тормышыбыз, гомеребез зыяга узмады. 1965 елда беренче Мизәлә театрында, күчмә театрында эшем башлап җибәрдем. Менә хәзер ничә ел була? 55 ел. Менә ярты гасырдан артык. Менә бу атлар да эләкте, төрле ниләр эләкте. Әлбәттә, нидән ат белән генә трактор ат шаналарында сөйләп бетерә торган түгел. Менә хәзер искә төшә дә, ничек җырдык икән, нинди ниләр. Ну, яшь чак булган, сәнгатькә, театрга гашык булган без инде юл газабы, гүр газабы битендә. Безнең театрлар, бичаракайларым күрде инде. Кай вакыт спектакльләр бик кырыс шартларда уйнала, әмма бернинди кыенлыкларга да карамастан артистлар театр сәнгатен халыкка тарата. Ә инде 1988 елда театр ниһаять биналы була һәм аңа нигез салучысы Кәрим Тинчурин исеме бирелә. 1989 елда мин Казан театр училищесын тәмамладым. Мин филармониягә билгеләнгән иде. Ул вакытта бит билгелиләр иде. Дамир Сиражиев беренче стационар театр буларак Тинчурин театры 89 елда ачылды. Менә шушында ул стационар театр булганга күрә мин шушы театрга минем язмыш китерде, беләсезме? Шуның хәтле шуңа булганга гына, чөнки мин гастрольләрдә бер дә йөрисем килмәде. Мин аларны аңлыйм, мин алар өчен һаман да борчылам. Ничек йөри алдылар икән дип. Рәхәтләнеп шушындай матур җылы бинада эшлибез, хезмәт итәбез, тамашачыбыз каршына чыгабыз. Ә бит моннан әле ничә генә ел элек театр күчмә булып йөргән. Мин хәзер күз алдыма да китерә алмыйм. Безнең элеккеге артистлар карларда, бураннарда, салкыннарда шундый газаплар да күреп, михнәтләр дә күреп, әмма тамашачы мәхәббәтенә күмелеп яшәгәннәр. Менә бу
сүзләр, алар истәлегенә дә барсын иде. Biz bugün Tinçurин teatrının tuğan gününü belgilep öterge kildik. Teatrını, umumen sənqətini min özüm şəxsən bik yaratam. Teatrға hər daim yürürgə tırışabız, premyeralarda qaldırmasqa tırışabız. Qeybirlərine hatta bir neçə tapqırda kelib qarayım. Şuna görə min birinci çiratda Tinçurин teatrına uzun-uzaq ömür, doğru tamaşaçılar, dolu заллар tilep qalam, tuğan günü белән qutlab инде. Бүген Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының үз тамашачысы бар. Бу көннәрдә артистлар Мәскәүдә башкала тамашачысын сөендерә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.